Resim yasarga yarata ekiyetlerini mağıgıp tınlay muzykını da öz ite. Bir de idi, lakin yürüy almay bitdi Kerimnin enisi. Mart ayında malayga 5 yaş tula, adı CP diagnozu koyulgan. Tuğaşta 2 atna reanimatsiyada bula, ondan son tırnaklanıp kite. Lakin yarta yıldan son balağa hareketlenuwi kıyın bulunu anlaylar. Diagnozun sırası da bilmediler abi. 1 yaşta gana bilgili buldu da. Lişeniyesi son başlandı. Basmaydı, durmaydı, eğlene de almaydı yolda hatta. Eğlene kite almaydı, bozuk kite almaydı. Kerimni Kozanda da, Meskevde de, Evpatoriyada da olap qarılar, lakin faydası bulmay. Uzgan yıl tanışlarından Penzadağı tırnaklanı uzegi haqında bilip olganlar. Ol vaqtta 300 min aqşa jiyip, 2 de olanı kursun uzganlar indi. Molay kuzge kürnü büzgere. Neticeler bik zor. Bik zor oldu. Bu başta basıp duramaydı, trafiklerde de. Ha kravitler de basa, jigirip jeri, koş koş oynayız, başa kaşa. Hajet в основном. Ул хәзер үрмәли башлады, махсус җайланмага тотынып, аягында да йөрергә тырыша. Трәлем булса да утыра. Это мы разрабатываем моторику. Хәзер Кәрим белән табибтан тыш остеопат та шөгыльләнә. Узган елның ноябреннән бу малай балалар бакчасына йөри башлаган, ләкин хәзер аңа янәдән Пензада тирнәкләнү курсы узарга кирәк. Әмма әтиенисенең моңа бакчасы юк. Безгә хәзер кирәк 1 300 000 Пензага барып, Пенза шәһәрендә Адели исемле чыктып аталган хастаханада лечениеларга. Без 2 тапкыр барып кайттык инде анда. Бик нык ошады. Бик әйбәт. Әлегә Губайдуллиннар гаиләсе 130 мең сум җыя алган. Аларга тагын миллионнан артык акча кирәк. Дәвалану курслары инде апрель башына билгеләнгән. Безнең канал тамашачысы ярдәме белән сирәк очрый торган авырудан интеккән Амелия Шахиевага, йөрәге сәламәт булмаган Алиса Пудовкинага һәм башка балаларга акча җыйган иде инде. Әйтик, Амелиягә 4 миллион сум тупланган. Ул Польшада тернәкләнү узып кайтты. Хәзер сәламәтлеге күпкә яхшырды дия тиенисе. Губайдуллиннарда битараф булмаган кешеләр ярдәменә өметләнә. Аларның улы Кәримгә булышырга теләүчеләр өчен реквизитлар экрандан, томшыдан күл жиылғанын ұнатмайық. Индиля Хусаинова, Ғаділмен Дубаев, Яңа ғасыр каналы.